Кырларында үскән икмәктән авыз итегез. Узган ялларда сарсыз багражлылар мәртәбәле кунакларны ипитоз белән каршы алдылар. Дәүләт думасы депутаты Айдар Метшин сарсыз баграж җирлек клубында булып, баграж буйлары керәшен фольклор ансамбленә 10 сәхнә костюмы тектерү өчен сертификат тапшырды. Авыл халкы Айдар Метшинга Россия дәүләт думасына сайлаулар алдыннан узган очрашуда яңа костюмнар һәм мәктәп ишек алдындагы юлны төзекләндерү мәсьәләсе белән мөрәҗәгать иткән иде. Һәм менә депутат сүзендә торды. Передать сертификат на пошив детских 10 сценических костюмов для Крашенского ансамбля «Сарсаз-Багряж» Заинского района. Поэтому, для вручения сертификата директор Киевского дома культуры Алексея. Вы очень красиво поете, очень душевно, и молодые, и чуть постарше. Бик матур, бик зур рәхмәт сезгә. Ансамбль керәшеннәрнең традицион мәдәниятын саклап калу һәм торгызу йөзеннән Алексей Герасимов җитәкчелегендә 20 елдан артык эшчәнлек алып бара. Коллектив район, республика күләм дәрәҗәдәге күп санлы фестиваль-конкурсларда катнашып җиңүләр яулап тора. Коллектив бик дус, алга таба да инде менә безнең киемнәр тиктерергә сертификатыбыз булды. Һәм инде яңа киемнәр булгач инде яңа киемнәр тиктергәч, алга таба да инде үзебезнең эшебезне дәвам иттеребез, тагын да тирәнтенрәк үзебезнең халкыбызның гореф-гадәтләрен, йолаларын киләчәк буынга җиткерү өчен тагын да тирәнтенрәк эшләргә. Ансамбльнең составы төрле булуга карамастан, аларны керәшен җырларына карата мәхәббәт, ихтирам берләштерә. Бу ансамбльдә иң яшем мин 2 ел йөрим. Бу ансамбль белән инде без Казанга да бардык. Төп максатыбыз инде үзебезнең халык керәшен, халык җырларын югалтмыйча инде алга таба да барлау. Депутат Айдар Метшин шулай ук авыл мәктәбендә музейда булды. Әлеге авыл җирлеге тормышына һәм тарихына кагылышлы күп кенә кызыклы фактлар белде. Адилә Борханова, Денис Ипатов, Зей хәбәрләре.